Çupan İri İlfat bilen yaşıtçeler, jilek jimişler satalar. 15. yıldan beri yalgışmasam iyi mi? 15. yıldan beri jilek jimiş üsüntiler satalar. Mene hazır olmağaçlar kurseten. Nalasa avulunda. Ne olmağaçlarını özümüz işleybiz. Var indi polukkarlık tomurundan işlene. Özümüz yolğuyubuzun işleyin. Koyan alasa sürüntülerini. Biz indi olmağaçlarına hazır özümüzün pitomnik var. Özünüzün pitomnik. Mara rayonunun Orbaş oğlunda pitomnik özü var. Anda 32 türlü sort olmağaçlar üstürebiz. Şundan indi özümüz yolğap, mine olmağaçlar üstü tutarız. Koyan bilesiz şunda nişik yolğusu eken? Üretelerinde ürenesin. Master class. Nişik dürüst soylarga koyşan oturtırgan işlerge eydi. Kıska şağına. Kakras hazır oğaçlarını oturttu vakıtı. 20 oktyabrga kadar oturtup kaldırsanız sular sebep ağır kışka ezirlerini bindi uşay ezirlenip kırıp kalalar. Ondan sonra yozga çıkkaş yoğundan sular sebep üstüresiz. Bir 3-4 yılda olma bile başlıyor. Nişik dürüst soylarga bile dürüst olmanı. Dürüst yolğunla. Şanışlı, ne dürüst şu değil mi? Şanışlı jeden olarak gerek. Şanışlı jeden. Bizim yokta üset turgan, bizim yokta pitomnik kazan olsanız üseyinde dürüst bulaşırsa. Koyanda koytarılmagan değil mi? Evet. Çünkü neçe kilometre ucu bizge razniцы biri. Жылыраак yoktанып кайтсак, күн якка барып алып кайтсак инде бирлери уши турган була бит жемиш бермей. Шуңа күрә үзебезнең питомникны сайлагыз. Каян белеп була үзебезнең питомникны икәнен? Менә Шаймиевлар питомниги бар Орбушта. Молодец. Тагын ничек утыртасың утыртканда менә дөрес итеп. Дөрес итепме? Менә олмағачларның yolgagан жери бар. Yolgagан жерин üstte калдырга керек. Әмне бу yolgaганның остын аны обязательно күмеп калдырасы томыр жиберәйинде. Томыр жиберсин өчен. Козыкка бәйләп куясы, ныгытып, җилне байсы китеп торса, томырына һава кирешек. Аннан соң инде кыш көне куяннардан саклыйсы кала да, тышканнан саклыйсы кала. Онсы ничек саклыйсы? Пси алыпмы? Пси белән эткен саклап тора алмай. Тышканнан саклыйбыз инде менә кор төшә бит име? 3 метр тирәли менә шай топтарга кирәк. Яңа кор төшә, яңадан топтыйбыз. Шуннан соң тышкан кире алмый инде төбенә. Куяннан мондай бәләкәй булганда инде агач сетка белән әйгәндер баларга була. Корлаганны инде том метр өчен. Монда күрсәтү. Корлаган кортлансын өчен аны секреты шул 45 градус яткырып утыртырга кирәк. Һәм астагы бүреләре корып. Берничә бүренне аста калдырсак, тизрәк уставас итә. Секретлар. Әнә тегендә кура җиләге бар. Менә анысы демонтажны кура. Тәмлеме ул? Без бу боллы ремонтатны кайсы бер кеше бит инде шулай ди, ремонтатны җиләкләр боллы түгел, тәмле булмый ул дип. Менә моны ашап карасагыз инде. Конечно, экраннан күреп булмый да боллы икәнен. Бик тәмле, сусыл боллы. Сары кураларда бар. Безнең питомникта әлләнчә төрле сорт инде. Тәмле шул. Үзегез утыртырасызмы куранны да? Менә бу актинидия, ия. Башлаган шурда без теге безнең табигатькә ярасын дип Киров питомнигына кайтайык, су теге салкын кышларга туры килсен дип инде җылыкка барган булмады. Менә шу үзебезнең җилеккә торганнан кайттык инде. Хәзер инде күбәй бер үзебез җитештерәбез. Актинидия тәмлеме? Актинидияны шуннан әйтәм, ансам ашап караганым юк әле. Үземә утыртмаганнан шушы актинидия гына булган минем бакчада. Моны үрмәлеп торган җиргә утыртырга кирәк инде. Беседкага да үрмәлеп җибәрсәң була. Актинидия ул киви була. Жимылыс бар тагын име? Жимылыс. Зелпе. Зелпе дип әйтәләр. Жимылыс ул йөрәккә файдалы, кан системасына файдалы һәм каен җиләге пешкәндә үк пешә. Монда ниме бәләкәйләр генә калган име? Каен җиләге пешкәндә пешә торган җимеш бу бакчада иң беренче җимеш. Менә балаларга шимшенеп йөрергә бирәбез инде. Ярар. Без инде 15 елдан бeri шушыннан шулдан әбезне хәзер. Башта бит мин татарча укыткан кеше,
Anasını sacık taşıdım mı? Hazır ne şu üstünlüklerden kullanıyoruz. Ne bu dekoratif kıla bütünüsün üzümüz işlibiz. Bunda jasmin. Uturtasız özegez. Üzümüz başta çelinke baytayız, tomarlandırabız. Tomarlandırıp jay boyu su sipip ondan soň üstünlüklerge oturtup yoğundan oğata bastırıp şulaytıp sotabız. Ondan soň bunlara da var. Patlıcanla unutuz türün işlibiz. Çiçek koyup bakmadır bu yapar. Розовый курильский чай деп аталайм. Ямысы спирея японская. Bu kıska temelek boylu bula. Розовый çiçek atıp тұрajай буя. Анан соң мына спирея бар. Мысы невесі деп аталайм. Оппак болуп тура бу май айында çiçek ата. Мына шундай. Анан соң жасмин бар биздин. Оппак çiçek ата. Көп yıllık снежный Лапчатка көрінмей. Лапчатка yok. Лапчатка шушы. Bu лапчатка Лапчатка ye. Мына бит була соры түсі була мына эме, ок түсі була, мына мысы розовый. Лапчатка İkinci türlü yani yaprağı şuna kuraytem türlüsü buladыр енді анан. Мына снежный Yani. Bu снежный ягник кыш күнү коюу баштап андыр розовый мадыр шойлуклары осын соңына. Бар, бар. Ансы бар. Хәзер котым деген соң.